Бүтін Россия халық сонын алуға бір айдан да кемрәк вақыт қалып бара. Оның төп этабы 15 октябрьдә башлана. Халық сонын алу 14 ноябрьгә қадар дәвам итә. Сораштыруда катнашучыларга 33 сорау тәкъдим ителә. Халық сонын алу берничә формада уза. Фатирда яки өйдә исәпкә алучының сорауларына җавап бирергә, якындагы исәпкә алу участогында яки дәүләт хезмәтләре порталында мөстәкыйль рәвештә катнашырга мөмкин. Дәүләт хезмәтләре порталы аша халық сонын алуның үзенчәлекләре киләсе сюжетта. Смартфоннар, планшетлар, компьютерлар bir ай дәвамында Россия халкы турында төп мәгълүмат чыганагы була. 15 октябрьдан алып 8 ноябрьгә кадәр һәркем гаджет аша бөтен Россия халык санын алуда мөстәкыйль онлайн рәвештә катнаша ала. Дәүләт хезмәтләре порталында теркәлгән кешеләргә халык санын алу хезмәтен сайларга кирәк. Үзең өчен генә түгел, ә гаиләдәге барлык кешеләр өчен дә җаваплар тутырырга мөмкин. Если респондент выбирает способ самостоятельного заполнения переписных листов, Әгәр респондент исәпкә алу кәгазьләрен мөстәкыйль тутыру усулын сайлый икән, махсус тәкъдимнәрне кулланып була. Исәпкә алу кәгазендә навигатор бар. Кулланучы җавапларына карап, респондент тутырылырга тиешле сораулар гына тәкъдим итә. Кертелгән җаваплар шунда ук контроль уза. Электрон халык санын алуда катнашкан һәркем уникаль QR-код ала. Аны исәпкә алучыга күрсәтергә кирәк. Әлеге процедураны 15 октябрьдан 8 ноябрьгә кадәр узарга мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.